Эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. 18-нче комплекста яшәүчеләр идарә итү компаниясын алыштырырга җыена. Моның өчен хәтта җыелышлар җыя башладылар. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. 50-04 йортында яшәүчеләр балалар мәйданчыгына зарлана. Биредә халык мөрәҗәгатенә кайчан игътибар итәрләр? Республикада сыерлар арасында лейкоз авыруы артуы күзәтелә. Тукай районында авыруга каршы ничек көрәшәләр? Конфликт янауга үрелде. 18-нче комплексның иҗтимагый җирле үзидарә рәисе Светлана Гурлева шундый эчтәлектәге хат алган. Шәһәрдәш хокук саклау органнарына гариза белән мөрәҗәгать итүен дә әйтте. Исегезгә төшерәм, бу атнада 18-нче комплекста яшәүчеләрнең чираттан тыш җыелышлары башланды. Алар Ремжилстрой идарә итү компаниясеннан баш тартып, башка идарәчегә күчү мәсьәләсен хәл итә. 18-12 йортында яшәүчеләр өчен узган очрашуда хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. Москва, сами понимаете, далеко, и учредителю наши проблемы не больно интересны. Җыелышта күтәрелгән төп сорау Ремжилстройдан баш тартып, энтузиаст идарә итү компаниясе карамагына күчү иде. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, алар хәзер Ремжилстройның яңа хуҗалары Мәскәүдән булу белән килешми. Өстәвенә компанияның гадел эш итүенә дә шикләнеп караучылар бар. Я бы все-таки, наверное, перешла, поменяла бы управляющую компанию. Сама управляющая компания у нас здесь, ну так скажем, она все равно неплохая. Хоть и есть там разногласия по работе, работа действительно там выполняется и все, но вот в свете последних всех этих вот событий о том, что идет замена учредителя. Җыелышта Ремжилстрой җитәкчелеге дә катнашты. Компания директоры Галина Лукина әйтүенчә, гамәлгә куючы алышыну шәһәрдәшләр өчен бернинди дә куркыныч тудырмый. Другая компания, которая находится через дорогу, хочет отобрать у нас дома, непонятно по какой причине абсолютно. Ну и естественно, мы их не отдадим, и отдавать мы их не собираемся. Турак коммуналь хуҗалык идарәсе башлыгы урынбасары әйтүенчә, Ремжилстрой коммерциялы оешма булып санала. Һәм башкарма комитетның аны кемгә сатуларын контрольдә тоту хокукы юк. Другой вопрос, что у той компании, которая купила Ремжилстрой, не очень хорошая репутация. У них очень большое количество жилого фонда вообще по России раскидано, да? Йортлар белән идарә итәчәк Домком инвест оешмасы инде ресурслар белән тәэмин итүче предприятиелар белән турыдан-туры эшләү турында карарын җиткерде. Тик белгечләр бу чыгымнар артуга китерәчәк дигән фикердә. Шуңа күрә йортларда яшәүчеләргә әлеге адымга бик нык уйлап барырга кирәклеген искәрттеләр. Җыелышта шулай ук рәсми белдерү дә ясалды. Җирле иҗтимагый үзидарә рәисе Ремжилстройдан китеп башка идарә итү компаниясына күчү буенча инициатив төркем әгъзасы Светлана Гурлева әйтүенчә, аның почта тартмасына янап хат салып киткәннәр. Предупреждаем, что в новой игре появилась пятая колонна, и тебе с этим теперь тоже придется считаться. Не будешь считаться, придется бояться. У тебя дочь там-то, и мы за ней присмотрим. Способов много. У тебя мать ходит, как ты говоришь, по плохим дорогам, а если споткнется? Светлана Гурлева янау факты буенча хокук органнарына мөрәҗәгать итүен әйтте. Безгә билгеле булганча, мондый җыелышлар 18-нче комплекстагы 8 йортта планлаштырыла. Бүген аларның чираттагысы 26-нчы гимназиядә 18-01 йортында яшәүчеләр өчен үтәчәк. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Балалар мәйданчыгында куркыныч. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына 50-04 йортында яшәүчеләр шундый хәбәр калдырган. Шәһәрдәшләр идарә итүче оешма күп еллар дәвамында игътибар итми диялар. Хәзер элек мөрәҗәгать итүчеләр оныкларын үстерә, проблема хәл ителмәгән. Таулар янында ком юк, балалар каты җиргә шуып төшә, мәйданда таш бордюрлар, урыны белән тимерләр чыгып тора ди шәһәрдәшләр. Җитеп бетмәенде дә, ней. Желательно, конечно, чтобы лучше было, мында, конечно. Песок не всегда меня завозит. Она, уйни торган жерлерин әзрәк пересмотреть бы, конечно, надо было. У меня была горка не очень удачная. Горкалары бик әйбәт түгел. Горкалары бик әйбәт түгел. Бүтән җирләре бетме? Торак эксплуатация оешмасында безгә мастерлар чыгып торган тимерләрне бүген үк алачак дип вәгъдә иттеләр. Киләсе елга балалар мәйданы яңа элементлар белән байтылырга тиеш. Әгәр сезнең нидә дә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Республикада сыйырлар арасында лейкоз ауруы артуы күзәтелә. Мисалға, Мамадыш районында шәхси хуҗалыклардағы 4000 баш тирәсе мал тикшерелгән. Шуларның яртысында диярлек авыру ачыкланган. Әлеге малларны хуҗаларыннан алып киткәннәр лейкоз вирусы бер малдан икенчесенә күчә ала. Шуңа күрә инфекциялы терлекне көтүгә чыгарырга ярамый. Ауру сыйырның итен һәм сөтен ирекле сату тыела. Эшкәртү комбинатларына тапшырырга мөмкин. Белгечләр исә авыл сөтен кайнатып эшләргә киңәш итәләр. Тукай районына килгәндә бу көнгә шәхси секторлардагы сыйырларның 2%-нда, фермалардагы сыйырларның 1%-нда лейкоз табылган. Хәл куркыныч түгел. Район ветеринарлык берләшмәсе җитәкчесе белдерүенчә, районда лейкозны кисәтү буенча барлык тиешле чаралар күрелә. Biz анарга, тараларга Алла бирсә, юкым яшабыз инде. Шыккан малны барыбер кешегә аңлатып, җиткереп, хуҗасына, мал хуҗасына аны инде җугыту ягын карарга кирәк. Алмаштыру ягын карарга кирәк. Җугыту ягы дөрес булмас, инде алмаштыру ягын карарга кирәк. Һәрбер өйдә балалар бар, андый сөтне инде врач буларга яктан мен аны кулланмас идем. Өченче сырхауханәдә атна сайын шәһәрдәшләр өчен очрашу үткәрәләр. Аның максаты авыруларны кисәтү. Биредә лекция, гимнастика уза, борчыган сорауларны белгечләргә бирергә мөмкин. Тулырак алдагы сюжетта. Чираттагы очрашуда пациентларга сөяк мускул системасы функциясының бозылуы, аны алдан кисәтү турында аңлаешлы телдә сөйләделәр. Табиблар дарулар сайлау, аларны каян арзан бәягә алып булганлыгын да аңлатты. Тикшерүне нәрсәдән башларга кирәклеген өйрәттеләр. Врачда бик яхшы сөйләде, медсестрада бик яхшы аңлатты, инструктор ЛФК. Доступно. Гади һәм аңлаешлы итеп сөйләделәр. Очень интересно. Я сама медсестра, но вроде казалось, все знаю, оказывается, нет. Много узнала. И физкультура хорошая, лечебная. Очрашуда лекция укыйлар, аннары дәвалау физкультурасы буенча инструктор белән берлектә күнегүләр башкаралар. Биредә белгечкә сораулар да бирергә мөмкин. Школа организована не только для людей пожилого возраста, хотя в принципе мы на это рассчитывали, да, что больше охват будет людей пожилого возраста, но и для пациентов, у которых еще нет каких-то заболеваний. То есть это профилактика неинфекционных заболеваний. Это и профилактика сахарного диабета, профилактика артроза, профилактика сердечно-сосудистых заболеваний. Лекциялар һәр шәршәмбе 3-нче поликлиникада уза. Вакытын белер өчен регистратурага шалтыратырга кирәк. Гүзәл Габдуллин, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Календар битләрендә көз уртасы, димәк, кышка әзерләнер гардеробны яңартыр өчен иң кулай вакыт. Зима кибете сатып алучылар өчен бүләкләр дә әзерләргә өлгерде. Игътибар, зима кибете ябыла, шул сәбәпле тулы коллекцияга ликвидация игълан ителә. Бу 2000-нән артык тон, дубленка, пуховиклар һәм күн эшләнмәләр дигән сүз. Модадагы киемнәр, яшьләр өчен модельләр һәм әлбәттә классика. Бар тик хәзер генә кибет ябылуга бәйле рәвештә палитра сәүдә үзәгендә зима салоныннан тиңдәше булмаган акция, икенче кием бүләк итеп бирелә. Тун яки дубленка сатып алучы пуховик яки күн курткага ия булачак, чәшкә тун сатып алучыга бүләк модалы пальто. Очень давно искала подходящую шубу, чтобы все совпало, и качество, и цена, и цвет. Нашла ее в салоне «Зима», и каково же было мое удивление, когда в подарок я получила это прекрасное пальто. Спасибо магазину «Зима». Я пришел в магазин приобрести эту дубленку. Мне очень понравился и купил себе. И плюс придачу в подарок эту кожаную куртку. Спасибо за подарок. Зима кибетендә барлык дубленкаларда 27500 сум тора, туннар 29500 сум. Салкын вакытта кияр өчен бирдә һәркем үзенә шаган кием таба ала. Кибеттә ир-ат модельләренә дә, хатын-кыз киемнәренә дә киң ассортимент. Мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Бер кием сатып аласыз, икенчесе бүләк. В магазине «Зима» я приобрела эту замечательную теплую дубленку. И так была удивлена, когда мне преподнесли в подарок вот эту куртку, очень яркую, красивую. Я так счастлива. Ашыгыз, зима кибете палитра сәүдә үзәгендә 3-нче катта урнашкан. Бүгенге менә мин сезнең белән саубулашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошные норки, мутон от 15 тысяч рублей, каракуль, новое поступление дубленок. Приходите. Большое разнообразие фасонов приятно удивят вас. Только с 16 по 21 октября. Стоит поторопиться. Шубный базар, Новый город, ТК КамАЗ.
Набережные Челны. Встречай с 18 октября по 4 ноября. Все осенние куртки 3500 рублей, зимние 4500. Размеры до 72. Экспокама, проспект Московский, 140Б.